Assalamu алейкум, muhterem millettaşlar. Siz Яңа Гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарлышта 42 төбәктән 415 оешма Казанга җыелды. Бу атнада Казан Экспо үзәге аграрчылар өчен тәҗрибә мәйданчыгына үрелде. Агроволга күргәзмәсеннән безнең репортаж. Адәм баласы гына түгел, маллар да дөрес туклануга мохтаҗ, рационга ниләр кушарга. Соңга калган яз, салкынча төннәр умарта кортларына ничек тәэсир иткән? Апас умартачылары белән әңгәмә әнә шул хакта. Алар булдыклы халыкның дәвамчылары. Мөрәле авылы халкы 9нчы мәртәбә Күкчә аланына җыелды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бу атна язмышы авыл хуҗалыгы белән бәйле булучылар өчен яңалыкларга бай булды. 6 июльдән бүгенгә кадәр Казан Экспо үзәгендә Агроволга 2022 күргәзмәсе эшләде. Быелгы халыкара күргәзмәдә Россиянең 42 төбәгеннән 415 оешма катнашканын исәпкә алсак, аның масштабы ни дәрәҗәдә зур булуын үзегездә чамаларсыз. Әле моннан тыш Казанга Төркия, Белоруссия, Көньяк Корея, Нидерланд һәм башка ил вәкилләре дә килде. Дөнья күләм яңалыкларны өйрәнү, тәҗрибә уртаклашу мәйданында һәр тармакка урын бирелгән иде. Беренчедән техникаларны гына алыйк. Техник егәрлек, игенчелеккә дә, терлекчелек өчен дә бик мөһим. Хәзер инде әнә беспилотник, ягъни механизаторсыз үзегенә хәрәкәт итә торган тракторлар да бар. Терлекчелектә исә үзебезнең Татарстанда үстерелгән нәселле тоналар мәйдан тотты. Аларның һәр кайсын игътибар белән күзәтеп, мәртәбәле жюри бәя бирде. Игенчелек мәйданында үсемлекләрнең ничек үсеш бирүен, нинди уңыш формалашуын күрсәттеләр. Шулай ук төрле темаларга түгәрәк өстәлләр оештырылган иде. Бүген күргәзмә эшендә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов белән Россиянең авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев та катнашты. Әлбәттә, бер тапшыру барышында барысына да тукталып бетә алмабыз. Шуңа иң кызыклы мизгелләрне җыеп сезгә тәкъдим итәргә булдык. Баштагы елларны 40 көне буларак уздырылган чара хәзер Агроволга дигән масштаблы юнәлеш алды. Әлеге мәйданда әле 2нче ел гына үткәрелсә дә, оештыру сыйфаты югары дәрәҗәдә. Үзенчәлекләре дә бихисап, катнашучылар да шактый. Быел безнең 400 артык компаниямында катнаша, 400 артык компания үзебезнең Россия ил компаниялары барысы да, менә эчке стендта безнең Турция компаниялары килде. Алар белән да зур катнашта эшлибез. Төрле техникада китерәләр, запчасть та китерәләр, кайсы бер семинарлар да китерәләр. Шуңа күрә карары гайбер монда бик күп, өйрәнерлек гайбер бик күп, эшкин дәвамында монда бик көчле итеп эшләргә кирәк барыбызга да. Күргәзмәдә ниләр генә юк, төрле төбәкләрдән китерелгән техника, тракторлар, комбайннар, запас частьләр барысы да бар. Бигрәк тә быел импортны алыштыру мәсьәләсенә зур басым ясаганнар. Шулай ук ашламалар, культураларның төрле сортлары. Һәрберсендә гади авыл кешесенә аңлаешлы һәм кызыклы итеп тәкъдим итәләр. Без монда беренче тапкыр кирәк шаккаттым монда, күп информация җыйдык. Менә сыерлар карадык, таналар карадык. Гаҗәп икән монда. Шаккатчылык. Татарстан бик көчле. Бөтен җирен, бөтен дөресен әйткәндә, бөтен Россияны җыйган, Киевтан, нидән шаккатчылык булды бу. Төрле районнарда җитештерелгән натураль продукция белән танышырга да була иде Агроволга күргәзмәсендә. Мисал өчен Кукмарадан килгән умартачылар кунаклар игътибарына үзләренең танылган юкә балын тәкъдим иттеләр. Менә ничә ел рәттә инде менә шундый зур күргәзмәләрдә үзебезнең Кукмара умартачыларының продукциясын күрсәтергә киләбез. Бездә барлыгы 500-гә якын кеше районда умартачылык белән шөгыльләнә. Һәм 7000-дән артык үзебезнең Кукмара районында инде умарта семьясы үстерелә инде. Менә елга үткән ел безнең барлык җыйган бал 300 тонна. Елга 300 тонна бал җыелды. Кемдер авыл хуҗалыгы өлкәсендә тәҗрибә уртаклашып яңалыкка омтылса, кемнәргәдер инде үз хезмәтенең нәтиҗәсен дә күрергә насыйп булды. 2022 елда агростартап, гаилә фермасы, авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы, агропрогресс проектлары буенча җиңү яулаучыларны бүләкләделәр. Biz 2019 елда кооператив булып ачылып эшләп киттек. Аның исемен Ак алтын дип атадык. Безнең бик теләгебез бар иде. Шушы кооперативны ачып, булган сүтләребездән аны эшкәртеп, халыкка менә май итеп, сметана итеп сату теләге бар иде. Шуның буенча без бик грантларда катнашып карадык. 2020 елда, 21 елда катнаштык. 21 елда грантны кызганыч өчен алмадык. 2022 елда катнашып грантны аттык. Һәм киләчәктә без инде май эшкәртеп,
май ясап, шуны районнарда, авылларда үзебезнең майны сатырга исәбебез бар. Татарстанның кулланучылар кооперациясы оешмаларына махсус автомобильләр тапшыру тантанасында исә президентыбыз Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Ул авыл территорияларын азык-төлек белән төрле яклап хезмәт күрсәтү буенча тәэмин итеп торуда кулланучылар кооперативларының өлеше зур икәнен тагын бер кат искәртте. Огромную роль играет потребкооперация. Мы эту систему сохранили. Сегодня вот 16 автомобилей выручаем. В целом у нас будет уже 121 автомобиль, если я не ошибаюсь. Поэтому они все работают по графику. Есть формы поддержки. Поэтому эта работа, она очень важна. Я искренне поздравляю с этим событием. Новые машины – это новая жизнь. Ничек кенә булмасын, күпләрнең игътибарын сөтчелек юнәлешендәге мөгезле эре терлек арасында үткәрелгән ярыш җәлеп иткәндер мөгаен. Монда тукымлы малларны берничә күрсәткеч буенча бәяләделәр. Быел конкурста барлыгы 40 нәсел хуҗалыгыннан килгән иң яхшы генетик күрсәткечкә ия булган таналар көч сынашты. 2 көнлек ярыш дәвамында сыерларны махсус уңайлы шартларда тоталар. Ашату, эшертү, чистарту барысы да алдан уйланылган. Әлеге 4 ай буазлыктагы нәселле таналарны шушында ук сатып алырга теләүчеләр дә табылды. Без монда уже икенче ел рәттән катнашабыз инде. Былтыргы белән чагыштырганда безнең быел бары күренә үзгәрешләр. Әле былтыр беренче мәртәбә оештыру иде. Теге беренче килү күп мәсьәлә аңламадык, белмәдек. Уже быел килдек инде, барысы да әзер. Безнең район Кукмара районы үзебез белгәнчә бит инде сөт буенча Хорватта бара алдынгы урында. И безнең гомумән Галаштен тукымы белән без эшлибез. И менә без уже быел елда безнең хуҗалык бер сыерга среднем 11,5 сөт савап ала инде. И ел саен бара безнең улучшениягә подбор орлык буенча инде. Әлеге группада Әтнә районыннан килгән тана 3нче урынга лаек булса, 2нче урынны Кукмара районы хуҗалыгы яулый. Әтеп 1нче урын исә Түбән Кама районыннан килгән танага бирелде. Гәүдәсенең тотышына, упитанность буенча, крестес, аякларын тотышы буенча сайлыйлар, җөрү, ходьба, алар ничек җыри үзләрен, манежда ничек тоталар. Хабандар генетика буенча инде, үгезләрнең, аналары буенча, аналарын сөтле күбрәк иден, әйбәт үгезләр белән спермаларын каплатып, әйбәт нәсел алырга. Агроволга күргәзмәсендә авыл хуҗалыгы өлкәсе генә түгел, иҗади юнәлештә үзен тапкан шәхесләрне дә очратып була иде. Монысы инде әлеге чараның никадәр кызыклы һәм файдалы булуына тагын бер дәлил булып тора. Хәер, Вадим Захаровның туган авылында җир эшкәртеп игенчелек белән дә шөгыльләнүен күпләр белә инде. Менә яңа техникалар, яңа төрле техникалар бик итә инде. Теге без авылда бик күрмәгән ишне хәзер яңа техника. Менә карап килдек әлегенә. Шундый мотор итеп, тигез итеп, төрле үләннәрне, төрле культураларны чәчкәннәр, мотор итеп, шундый кичкенә генә күләмдә. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә яңа мәгълүмат алу, тәҗрибә туплау, фикер алышу, төрле мастер-класслар карау, кызыклы ярышларны күзәтү, акыллы кешеләр белән аралашу. Агроволга күргәзмәсенең уңай якларын санап бетерерлек түгел. Иң мөһиме шушы зур чараларның нәтиҗәсе дә күренерлек булсын иде. Агроволга күргәзмәсе кысаларында тәкъдим ителгән төрле оешмалар арасында ФК компанияләр төркеменә аерым игътибар бирергә кирәктер. Бу безнең илдә азык-төлек продуктлары җитештерүче иң ире оешмаларның берсе. Өстәвенә әле 25 елдан артык тәҗрибәдә аз түгел. Компания нәрсә белән шөгыльләнә? Иң мөһиме, нинди төп сәүдә маркалары астында эшли? Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада карагыз. ФК Россиядә азык-төлек продуктлары җитештерүче алдынгы компанияләрнең берсе. Көнбагыш майонез, кетчуп һәм төрледән төрле süt продукциясе Слобода, Альтера һәм Хай кебек танылган маркалар астында җитештерелә. Шулай компания көнбагыш, соя, рапс кебек майлы культуралар эшкәртү белән шөгыльләнә. Мы производим высокобелковые компоненты для кормов. Biz азык өчен югары аксымлы компонентлар җитештерәбез. Мисал өчен югары протеинлы соя широты, көнбагыш, рапс широтлары. Булар барысы да малларга кирәкле энергия чыганаклары һәм аларның үсүе өчен файдалы булган югары аксымлы продуктлар. ФК Россиядә эшкәртелгән май җитештерүче бердән бер оешма. Әлеге азык кушылмасы мөгезле эретерлек өчен кулланыла. Сыерларның сөтен арттыру өчен аның роле алыштыргысыз булып кала бирә. У нас есть технологический сервис. Безнең үз технологик сервисыбыз азык рационын контрольдә тоту, продуктлар билгеләү буенча ярдәм итә ала. Хәзерге көндә оешмабызда хезмәт күрсәтүнең күп төрле комплекслары бар.
Компанияда җитештерелгән продукция Россия һәм дөнья сыйфат стандартлары белән тулысынча тәңгәл килә. Оешма турында тулырак мәгълүматны f.ru сайтыннан карый аласыз. Әле бер атна элек кенә җиледә төньяк көнбатыштан исә төннәре дә салкынча дип уфтанып алган идек. Ниһаять, шын җәйгә шелле башланды ул. Бар нәрсәгә дә җылылык кирәк шул. Умарта кортлары өчен бигрәк тә. Һаваның температурасы тиешле дәрәҗәгә җитмәсә, чәчәк тә нектар булмый. Кортларга ныклап үрчеп китү өчен дә табышның кайтып торуы кирәк бит. Шуңа күрәдер, быел ясалма кәрәзне дә озаклык белән генә ясадылар. 2010 елдан соң табигатьнең үзгәрүен сиздек. Мәсәлән, юкә июньнең 20-сендә үк чәчәк ата башлады. Кайын җиләгендә май ахырында үк авыз итә башладык. Гадәти елларда юкә даими рәвештә 5-6 июльдә генә чәчәк ата иде. Быел менә шул вакытка туры килә дә ул. Кайбер халык синоптиклары быел бал булмый дип тә сүрен салды. Умартачылар бу фикер белән килешәме? Гомумән, бүгенгә умарта кортлары ни хәлдә? Бал җыярга әзерләрме? Әгәр көчле гаилә икән, ул куйган кәрәзләреңне бер атнада бау белән тутырырга сәләтле. Шуңа да кортларның үзләренә дә җитәрлек, халыкка да авыз итәрлек бал булыр дигән фикердә мин. Хәзер умартачыларның үзләрен тыңлап карыйк. 90-да случайно бер рой тотып башлаган идем. Нәселдә умартачылар юк иде. Шулай нөлдән башлап, шулай хәзер тормышны шушының белән алып барам инде. Биябаш авылында яшәүче Рафаил Барыевның кәсеп итүе әнә шулай башлана. Бу җәй аның 32нче сезоны. Соңгы елларда экологик чиста балны сатуы нык авырлашкан. Бүгенге көндә минем 2 тонна балым тора, жүкә балы менә дигән. Узган елда. Узган елга ие. Хәзер реклама буенча шылтыратам телефоннан. Әйтәм, 1 тонна, 2 тонна бал сатасы дип, килограммы 50 сум диләр. Бердә юк ул, ие. Умарта кортлары өчен бу ел үзенчәлекле булды. Элегелектән 6 июльдән калмый бал суырта иделәр. Бүген әнә үзегез күрәсез, әллә ни табыш кайтмый. Язның салкын булуы бер хәл, ул әле озакка да сузылды. Без моны игенчелек өчен уңай дип бәяләдек. Умарта кортларына кулай һава торышы булмаган икән. Развитие өчен яз авыр килде, салкын булды. Төнге температуралар бигрәк тә салкын булды бала үрчергә. Җәйдә күрәсез, җилсез көн бик сирәк. Төньяктан килә җил. И соңга да калды, җәйдә соңга калып килде. Күрәсез, куелган ясалма кәрәзне дә ахырынача үстереп бетерә алмаганнар әле. Аны эшләү өчен дә шактый бал куллана шул кортлар. Әле быел табыш кайтмаганлыктан күп умарталар аеруга дәртләнде. Бүлгәләнделәр дип тә зарланды умартачылар. Хәер, аеру һәр умарта оясының генына салынган. Аларны аертмый калу өчен төрле ысуллар кулланучылар бар. Мы не стараемся отводками делать, что во многом избегает труп пчеловода. Хезмәте әзрәк була инде. Үзең аерып куясың да, аның артыннан саклап та торырга кирәкми. Основном битендә булай райони вакытында саклап торырга кирәк. Район чыгып киттеме, 1 ел китәсең тагын. Сезон прошел. Форменно отводок ясап торырга, ана кушырга кирәк икән. Нинди цель бар инде? Преследуешь, допустим. Размножение булса инде пополнениега, размножение булмаса временно отводок, а потом кушырга на медосбор, медовик ясарга. Рөстәм Нурмиев әйтүенчә, алар тәҗрибәдә үткәреп караган. Көчле умарталарны аерып куеп, тиешле таләпләрне үтәп, бер оядан 100 килограмм бал алуга ирешкәннәр. Умарталыкта бик зур күрсәткеч инде бу. Иң мөһиме, авыруларга каршы даими көрәшергә кирәк. Төрле ширләр кортларның үрчүен тоткарлый яки гаиләне юк итә. Препаратлар күп. Һәр умартачы бу эштә үз фикеренә таяна. Менә 1 бирдең, 2 бирдең, кыз бирдеме, яз бирдеме, мин бирдем ичендә, андый сүзләр булырга тиеш түгел. Цикл булырга тиеш. Вакыт җитте. Вакыты җиткән турында 40-21 көндә туган, например, да, цикл. Допустим, ну, опять-таки, исемне озвучивать надо. Давай не будем озвучивать, не в этом. Даруны куллана башлаган икән, цикл 40-21 көндә туа икән, ул 21 көн эчендә, например, дару булырга тиеш. 3 тапкыр бирергә кушкан икән, 3 тапкыр бирергә тиеш. Авыруларга каршы көрәшкәндә бөтен авыл, район умартачылары берләшеп эшләргә тиеш ди апас умартачылары. Бары берләшеп көрәшкәндә генә нәтиҗәләр уңай була. Бу эшләрне тәртипкә салуда умарталыкларның паспортлары булу да мөһим. Моны алар үзләренчә дәлилләп тә күрсәтә. Ул паспорт пасеки, ул тәртип дигән сүз. Анда ул уйланылган, анда каралган, теркәлгән пунктлар бар. Кортларны дөрес иттереп личиниясын алып барырга кайбер умартачылар белеп бетермей. Мәсәлән, тирә-юньгә тарата авыруларны, шуның өчен
Бер төрле паспорт пасекке алынгач, аның тәртибе бар, тәртип булыр иде дип саныйм инде мин. Паспортлаштыру бердән продукцияңны сатканда кирәк булса, икенчедән зыян күрсәң, умарталыгыңны судта яклап чыга аласың дигән сүз. Нәкъ менә хәзер төрле культураларны, бөҗәкләргә, авыруларга каршы эшкәртүләр башланды. Һәр җыелышта biz аны обработкаларны сөйләшәбез, күтәрәбез агрономнар белән. Ул бит агрономнар да ауша, ситуациядә ауша, законнарда ауша, шуның өчен һәр җыелышта да кабат шул обработкаларга әйләнеп кайтабыз, чтобы һәрбер регламентны, һәрбер агроном үзенең участогында тәртиптә тотсын дип. Һәм инде менә рәхмәт барсына да сельхоз управление җитәкчеләренә, специалистларына да алар инде бердә связьдә, обратный связь белән бергә торабыз инде. Бал табышына умарта гаиләсен көчле итеп саклап китереп җиткерү умартачының осталыгыннан тора. Монда көчле умарталарның генетикасын өйрәнүне, шул көчле оялардан күбрәк дәвам алып калуны җайга салу кирәк. Райони ягында карыйбыз, нинди составка җиткәч тә районига кермәвен карыйбыз, безнең генетический отсутствие райони ул һәрберсендә кыртта бар. Ну, кайсыдыр кыртта ул генетический заложен кешеләргә, кемдәдер әзрәк. Раевой маткалар мәсәлән эшләгән сурәттә күп умартачылык инде раевой маткалар бар. Ул инде генетика раевойны истери дигән сүз. Шуның өчен инде без инде арадан кыртларны сайлыйбыз. Кем лидерский показательләр, ул показатель балгыра түгел бит инде мәсәлән. Ничек ул кышлый, ничек яз көне стартует, кеш алайны дип әйтик. Медазбурга нинди состав белән килә, һәм руйда чыгармый мәсәлән. Медазбурда үзен ничек күрсәтә. Шундыйлар инде показания товарны меда карыйбыз, менә пыльсасында карыйбыз. Яшьләргә, ягъни бу юнәлештә яңа эш башлаучыларга да киңәш бирергә әзер тәҗрибәле умартачылар. Әмма бүгенге көндә бу тармакка хөкүмәт ярдәме юк дәрәҗәсендә. Монысы да борчыяларны. Стартовый капитал кирәк. Башлап җыеп бергән умартачыларга чыгымнары бик күп башта, бөтенләй бер кыйммәт. Хөкүмәттән менә шундый бөтен кәҗәгә субсидия бирәләр сыерларга. Менә умарта кыртларына юк. Умарта кыртлар булмаса бит җиләк җимеш тә юк, яшелчә дә юк. Игеннәр дә юк. Шул яшел массада күрмәдә үсмәй. Менә безнең арада да бар бүген башлап җибәргән умартачылар тотынган. Алар бит инде җитди уйлап тотына, киләчәктә шунардан шуның белән яшим дип, җыртын алып барам дип. Менә шул вакытта дәүләттән ярдәм булса, субсидиялар булса, бик әйбәт булыр иде. Әлбәттә, умарта кортларын бөтен кеше асрар иде, чагалар шул. Андый фикергә дә җаваплары бар булып чыкты апас умартачыларының. Иң мөһиме, кортлар янына килгәндә күңелең чиста булырга тиеш. Икенчедән, алар табышка очканда гына ояларын ачып карарга тиешсең. Менә мен каршыларына килеп басырга бу. Булай литература әйтәйннән каршыларына килеп басырга ярамый дип. Пожалуйста, менә. Мен үзем дә шундый фикердә. Кешенең каршысына чыксаң да бит, кешенең ачуы килә, аларның да бит каршысына чыгып бассаң ачулар килә бит. Бер төрле киләчәк ул, конечно, сүздә юк, но внутреннее состояние монда это именно бара безнең контакт кытлар белән. Бу көннәрдә урамда юка чәчәк исе бөркелә. Умартачыларга да хезмәтләре бушка китмәсен, кортлары хуш исле бал белән хуҗаларын мулдан сөендерсен дип кенә телисе кала. Бу пандемия чоры нигенә эшләтмәде адәм баласын. Өйләргә дә куып кертте, маска кияргә дә өйрәтте. Иң кыены аралашуларны чикләде. Тагында ныгырак телефоннарга тартылдык. Шушы чикләүләрдән соң иркен сулыш алганга да күпме генә вакыт үтте әле. Быел иркенләп сабан туйлар үткәрелде. Авыл көннәре оештырыла башлады. Дөрестән дә халык күрешеп аралашуга сусаган. Без моңа Арча районы Мөрәле авылында үткән милли бәйрәмгә кайткач тагын бер кат инандык. Күкчә болынында узган бәйрәм мизгелләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Бәйрәм күркә бизәлгән атлар. Шөкер, авылларда атларга мөкиббән кешеләребез бар әле. Әмма аларның саны бармак белән генә санарлык калды. Шуларның берсе Сикертән авылыннан Хәтмулла Шәмсетдинов. Арча сабан туйларыннан, авыл сабан туйларынан калдырган кырлай. Сабан туйларына барам йөрим. Ел сайын чакыралар инде. Менә хәзер атлар да бетеп бара. Хәзер Сикертән авылында бер ат, бер менә ат калды инде хәзер. Менә бу ниләрне үзем мәсәдем инде, барсын менә бу. Нитә үз кулларым белән ясап үземнең хезмәтемне барысы да. Әле авылда үз хуҗалыгында эш калдымы соң атка? Бар. Бакча сукалым, утыртам, шуны матырмалым, ярам. Тик кеткән юк бакчага.
Күпмедер вакыт тукталып торганнан соң Мөрәле авылында милли бәйрәмебез кабат яңарды. Быел менә 9нчы мәртәбә үткәрелә. Бу эшне оештыруда башлап йөрүче авылдашлары Шамил Хаҗиев. Хәер, аның игелекле эшләре бу бәйрәм белән генә шикләнми диләр. Рамазан аенда авыл халкын җыеп ифтар үткәрү, кышын шушы мәйданда чаңгы ярышлары оештыру дисеңме? Үзе яшьтән бил алышып үскән егет буларак, монда килгән көрәшчеләргә дә бары чиста көрәш күрсәтүләре таләп ителә. Көрәшнең тәртибендә үзгәреш кермәде минем, барча сабантуйларда дагы. Бездә бит гаделлек бара. Монда беркемдә каян килде, минем брат, минем сват дигән нәрсә юк. Шуңа күрә кем көрәшә, гадел көрәш, сыртына салганчы, минем брат та юк, синең брат та юк. Шуңа күрә бөтенсе киләләр, матур итеп, уважай итеп, сабантуйда көрәшеп китәләр. Үзегез яшь вакытта шулай көрәшәгезме? Көрәштек, нәкъ шулай. Безнең заманда мин аны әйтеп үткәнем бар инде, күрше авылның бабайлары тоякларын тотып чыгарлар иде. Энем булмады, яңадан сал дип. Һәр кеше үз авылын яклары бит инде. Менә шул элек көрәшеп үскәнлек белән һаман әле сабантуйларны ташысым да килми, ташларга язмасын. Киштән килгәнен әле һаман авылымны җыеп, авыл көне ясап, матур итеп яши килә. Мөрәленең тарихына күз салсак та, элегелектән биредә бик булдыклы халык яшәгән. Кисмәс буенда икешәр су тегермәне тотканнар. Кайчандыр сабын заводы да шушы авылда урнашкан булган. 1800 елларда бу урыннарда булган авыл, шушы Мөрәле Күкче авылы инде бөлек булган, инде авыл булган. Авыл урында булган инде сабын заводы. Бу аңлатып тора. Дөрестән дә бездә булдыклы эш ярата торган халык яшәгән. Чөнки моны теләсә кем, теләсән инде халык булдыра алмый. Һәм мәйданның исеме ничек моның элек ничек аталган? Бу Атала Күкче булуны итеп. Чөнки менә нигә хәтле күпергә хәтле Атала Күкче урамы булып. Әйтеп киткәнемчә, хәзер ул урыннарда элек булган завод, хәзер инде шул авыл. Хәзер авылларда эш урыннары калмады дип зарланабыз. Шулай да Мөрәледә яшәүчеләр авылларыннан кузгалырга уйламый. Күрше тирәгә барып та эшкә урнашалар. Авылда үз эшен башлаучылар да юк түгел. Хәзер бит аграр тармакта нинди генә юнәлешләр юк. Туган авылына кайтып бизнес куручылар да очрый. Дөресен әйтергә кирәк. Яшәрем чагым булса, 35-40 яшәрдә әлләр сәрейләндереп булыр иде. Халык ничектер эш таба, яши, бик эшчән халык. Менә сокланасың, авылга кайтып керсәң, капка төбе сайын икешәр машина тора. Өйләренә керсәң, туй истәле һәрберсенең, Аллага шөкер, бик матур яшиләр. Матур яши белгән халык бәйрәм итә дә белә. Күрәсез, мәйданда ярышларны берсе артыннан икенчесен оештырып кына торалар. Катнашучылар да күп. Лаеклы ялда шигырьләр язучы Гөлсинә апа да Мөрәле халкының актив булуын яшерми. Безнең якта халык бик актив. Бик җырга моңга гашык кеше безнең халкыбыз. Шуңа күрәдер инде уеннарда да катнашалар, көрәшкә дә керәләр барсы да. Җиңүчеләре дә үзебезнең авылны куып безнең көрәш батыры да. Ел сайын менә Нәбиуллин Илдус үзебезнең туганыбыз шулай кала. Бик матур, бик күркәм бәйрәм. Бик зур рәхмәт, халык та рәхмәт әйтә. Авылның имамы Расип абый бәйрәмне азан тавышы белән дугалар кылып башлаган иде. Матур итеп җырлый да икән әле. Соңгы елларда шигырь язу сәләте дә ачылган. 2 шигырен көйгә салган. Милләтебезне саклый торган бәйрәмнәргә динебез берничек тә каршы килмиде ул. Пәйгамбәребез спорт белән үзе дә шөгыльләнгән ул. Ярышлар үткән, йөгерү ярышлары уздырткан, ат чабышлары уздырткан, дия чабышлары уздырткан. Спортка ул булмаган үзе. Бәйрәмнәргә дә, концертларга да Жүнне җырлар булганда, кешегә миша әйтми торган җырлар булганда, аларны да тыймаган. Татарның җизек кашы булган милли бәйрәм бит инде. Моны ничек итеп берничек тә тыйып булмый. Бунда бит бернинди гынахка керә торган бер әйбер юк бит монда. Элекке заманда ярый бар инде, харам ризыклар бар, хәзер берни аны нәрсәләр юк. Элегрәк сабан туйларда тальян моңнарын еш ишетә идек. Хәзер аларны баяннар алыштыра күрәсең. Ни дисәң дә гармун тавышы, аның моңы безнең халыкның күңелен җилкендерә инде. Җырлар белән беррәттән мәйдандагы тояк тарту, капчык сугышы, кашыкка йомырка куеп йөгерү, булар барысы да безне милләт буларак саклаучылар. Кызганыч, хәзерге вакытта гармун тальяннарга яшь буын битарафрак. Шуңа күрә инде менә безнең бурыч дип әйтим инде, шушы тальянга, баянга, җырга, моңга үзебезнең элеккеге татар моңнарына, татар җырларына мәхәббәт уяту. Безнең әтиләр вакытында
авылда 10 мужик булса, шуның 5-се гармон, тальян уйнап торганы. Сабан туйдан соң матур итеп, әкәтсилекләргә барып, уйнап, җырлап, яңадан кичкенә генә бер сабан туй ясап кайталар менә. Шул вакытларны кайтарасы. Бүгенге мәйданны күзәтүчеләр чын көрәш карап хозурлангандыр. Яшүсмерләр бил алышканда, әле татар көрәшенең киләчәге бар дип куанып куясың. Күрше, Саба, Балташ районнарыннан да килгәннәр. Алар арасындагы батырга да тәкә тапшырылды. Зурлар көрәшендә баш батыр булып Мөрәлидән Илдус Нәбиуллин танылды. Барлык туганнарны, танышларны, дусларны бер мәйданга җыя торган бүтән бәйрәмебез юк инде безнең. Шуңа да сабан туйлар озын гомерле булсын иде. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Без исә 22 июль кичендә очрашырбыз. Чалган курбаннарыгыз кабул булсын, гел шулай изгелекләр кылып яшәргә насыйп итсен. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.